Алдагы котлау сәламен без Иске Кулатка районы Яңа Терешка авылына юллыйбыз. Әлеге авылда туып үскән һәм бүгендә шушында гомер кичерүче якташыбыз Илдар Шөкүрович Сайфуллин бүген 17 апрельдә үзенең күркәм туган көнен билгели. Аны гомер бәйрәме белән тормыш иптәше Зөлфирә, кызлары Эльмира тормыш иптәше Марат, Венера тормыш иптәше Ленар, оныклары Сафина, Димә, Булат, апалары Фәрдәнә, Фәридә, Роза, сеңелләре Гөлсинә, Хирия, энесе Харис гаиләләре белән һәм кода-кодагылары ихластан котлыйлар. Безнең якын кешебез, бабабыз Шөкүр һәм әбиебез Гөлҗиһанның ишле гаиләсендә 5нче бала булып дөньяга килә. Гаиләдә күркәм тәрбия алып үсә. Мәктәпне уңышлы тәмамлап, армия сафларына хезмәт итәргә китә. Армиядан кайткач, Иске Кулатка АТПСының Яңа Терешка филиалына шофер булып урнаша һәм 27 ел бер урында хезмәт куя. Соңгы елларда хезмәт биографиясын янгын частында шофер булып дәвам итә. Хәзерге көндә ул лаеклы ялда. Яраткан тормыш иптәше, әнкәебез белән 40нчы ел матур үрнәк гаилә булып гомер кичерәләр. 2 кыз үстереп, олы тормыш юлына чыгардылар. Олы кызлары Эльмира гаиләсе белән Казан шәһәрендә, ә кече кызлары Венера гаиләсе белән Норильск шәһәрендә яшиләр. Бүгенге көндә балаларының уңышларына сөенеп, оныклар сөю бәхетен татып гомер итәләр алар. Кадерле, яраткан ирем, кабатланмас туган көнең белән котлыйм. Без йөрәкләребездәге иң җылы хисләрне кушып, 40 ел моннан элек гаилә учагыбызны төзедек. Аны тагында тулы, мәгънәле итеп дөньяга 2 кызыбыз туды. Ә син аның сабыр, кайгыртучан, саф күңелле әтиләре була белдең. Гомумән гомер барышында мин сиңа, юмарт, киң күңелле тормыш юлдашыма алтын киңәшләрең, кайгыртучанлыгың өчен рәхмәтле булып яшим. Алга табада тормыш юлыбыз якты булсын һәм бүгенгедәй матур хатирәләр белән тулыланып торсын, кадерлем. Гомер юлларымда тик син генә таянырдай ныклы тал тирәк. Гомер үтә, инде күпме еллар син генә дип тибә ул йөрәк. Булганына шөкер итеп яшик, тигез сütик гомер йомгагын. Куанышлар тулы поезд булып, килсен синең туар елларың. Бу дөньяга туган көнең белән, җаным, бәгърем минем, кадерлем. Шушы җирнең бөтен матур гылен җыеп бүген сиңа бирәмен. Күпме булса җирдә изге теләк, мин телимен сиңа барында. Ак чәчәкләр кебек бәхет яусын туар көннең һәрбер таңында. Хөрмәтле әтиебез, без сине ихлас йөрәктән котлыйбыз. Син безнең өчен гомер буе иң якты үрнәгебез булып торасың. Синең куллардан да уңганрак, синең йөрәгеңнән дә киң, изге йөрәк юктыр дөньяда. Яшә, әтием, бер дә картайма әле. Кешелеклелегең белән үрнәк син. Авыр чакта сиңа таянам мин. Минем өчен һәр чак кирәк син. Мин бәхетле әткәй син булганга, балам диеп өзелеп торганга, рәхмәт әйтеп баш иямин сиңа, бүген туган көнең булганда. Әткәем, әниебез белән кадерләп үстереп, үз юлыбызга аяк басарга булыштым. Гаделлектә, туган кадрын белергә, эш сөяргә өйрәттең. Мең рәхмәт сиңа, газиз әткәй. Ходай сезгә озын гомер бирсен. Еллар үтәсебез бар әле. Алтын, бриллиант туегызны бергәләшеп, бәйрәм итәсебез бар әле. Кадерле туганыбыз, бәйрәм белән тәбриклибез сине. Телибез бәхет кенә. Нурланып торсын йөзләрең, бәхетләр иңеп кенә. Туганлыкны саклап яшик шулай. Бер-беребезнең хәлен белешик. Шатлык килсә бергә уртаклашыйк, борчуларны бергә белешик. Кадерле Илдар Шөкүрович, якыннарыгыз өчен сез якты үрнәк булып торасыз. Сезнең игътибарыгыз, аталарча кайгыртуыгыз балаларыгыз өчен әйтеп бетергесез кыйммәткә тиң. Һәм әлеге җылы, эшкерсез хисләрне якыннарыгыз чираттагы җир ярдәмендә дә тулы итеп сезгә җиткерәләр. Рәхим итеп тыңлагыз.
Yazmışыбыз бүләге зинәти, өйебезнең үзәге зинәти, гаиләбезнең йөрәге зинәти, барыбызның терәге зинәти, язмышыбыз бүләге зинәти. Гомер үзәнендә синең эзләр дәшәбезне олы юлларга, чәчләремә кырау төшкән диеп үпкәләмә әле елларга. Өйебезнең үзәге зинәти, гаиләбезнең йөрәге зинәти, барыбызның терәге зинәти, язмышыбыз бүләге зинәти. Өйебезнең үзәге зинәти, гаиләбезнең йөрәге зинәти, барыбызның терәге зинәти, язмышыбыз бүләге зинәти. Шаян бабайларның иң шаяны, әйбәт бабайларының әйбәте. Бүләк булсын әле бу җырыбыз, оныкларның сиңа рәхмәте. Өйебезнең үзәге зинәти, гаиләбезнең йөрәге зинәти, барыбызның терәге зинәти, язмышыбыз